Хайырлы ерте Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов безнең бүгенге чыгарылышта. Якты истәлеге мәңгеләштерелде. Казанда халык шагыйре Фәнис Яруллинга истәлек тактасы куелды. Галимнең мирасын барладылар. Казан федераль университетының Алабуга филиалында Мәхмүтов укулары үтте. Экологик чисталык алгы планда Чаллыда ватык иске градусникларны урнаштыру җаен тапканнар. Татарстанның халык шагыйре Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Фәнис Яруллин хөрмәтенә мемориаль такта куелды. Күркәм чарада хәбәрчеләребез дә булып кайтты. Фәнис Яруллинның беренче китабы «Мин тормышымны яратам» дип атала. Әлеге шигырьләр җыентыгы инде дөньяның матурлыгын шагыйрь йөрәге белән тоеп яшәгәнен испатлый. Фәнис Яруллин шигырь һәм хикәяләрдән тыш зур поэмалар һәм повестьлар яза. Күп кенә әсәрләре сәхнәләштерелә, җыр сүзләре авторы буларак та таныла. Татарстанның ныклык һәм тормыш сөючәнлек үрнәге булган халык шагыйренә мемориаль такта тормышының соңгы елларында яшәгән йортка куелды. Sözünə indi büyük şairimizni iske alırqa jinalıdır. Xanının tarixin məngələşdirgə deyib eytilgində. Yox isə onun indi bizim aradan kütüğünə 10 yıldan artıq vaxt ötkən. Usallıqdan sultlayırlar, ömür vermə. Kişilərini doydururlar, ömür vermə. İsketkeş mənə iştəlikli şiir, mənə bu şiir üzügünə də bu şairimizin birgine başqa icad əsəri icad etməgən bulsa da onun könül xəyatın tulusu başqa mənə əxlaq kodeksi olarak kabul ederek gerektiğim Elbette anlı kişilerin kaderi bulunma değişti. Татарстан президенты карамагындагы мәдәниятны үстерүгә ярдәм фонды башкарма директоры Нурия Хашимова Фәнис Яруллинның иҗатын мәңгеләштерү, шагыйрьнең китапларын бастырырга әзерләү буенча зур эш башкарган хатыны Нурсия Яруллинага рәхмәтләрен җиткерде. Әлеге истәлек тактасын куйдыру өчен зур ярдәм күрсәткән Татарстан президенты аппараты җитәкчесе Әсхат Сафаровның изге теләкләрен ирештерде. Буыннардан буыннарга аларның иҗатларын җиткерергә тиеш, без моңа бурычлы. Рәхмәт барыгызга да. Татарстанның халык язучысы Фәнис Яруллинга истәлек тактасы ачтык. Әлбәттә, бу Фәнис Яруллинның иҗатын тагын бер кат барлау, аның иҗатын өйрәнү, аның иҗатын өйрәнүне дәвам итү безнең буыннардан буыннарга күчерү өчен тагын бер вакыйга дип әйтәсем килә. Безнең телебезне, гореф-гадәтләребезне, мәдәниятебезне саклау өчен мондый шәхесләребезгә бик зур игътибар кирәк, аларның иҗатларын өйрәнергә кирәк. Үзе шундый авыр хәлдә булса да, аннан ярдәм сорап киләләр иде. Аның иң зур ярдәме ул рухи ярдәм. Аның иҗаты дип искәртте Разил Вәлиев. Фәнис Яруллин мен бик яшьли таныштым. Мин мәктәптә укыйдым. Татарстан яшьләре газетасында аны шигырьләре басылып чыкты. Һәм аның язмышы фаҗигале хәлгә таруу турында язылган иде. Һәм аны шунда язылган иде, ул бүгенге көндә Бәкер санаториясында шифаханәсендә дәвалана дип. Мин мәктәптә укыйм Түбән Камада, Бәкергә янда 120 километр. Нишләргә? Минем барасы килә, күрәсе килә. Шул хәтле йөрәгем ярсый башлады. Бигрәк тә язмышым белән шигырьләрен укыгач, мин укытучымнан мотоциклны сорап алдым да, ул мотоциклның номеры да юк иде, минем правам да юк иде. Төнне Бәкергә чыгып киттем. Һәм таң атканда барып кердем. Ул яткан палатага кердем, таныштык. Ул үзенең шигырьләрен укыды. Мин шул аның соравы буенча үзенең шигырьләрен укыдым. Менә шуннан соң инде мин гомерем буена Фәнис Яруллиннан аерылмадым. Бик сирәк, билгеле бер вакытта гына килүче пәйгамбәр шагыйребез дип искә алды каләмдәше Рәдиф Гаташ. Ул нәкъ менә халыкның бәхтенә, халыкның рухының көчен исбат итәргә, аның чыдамлыгын, мәңгелек геройлыгын исбат итәргә яралган Муса Җәлил шикелле үк пәйгамбәрләр затыннан. Фәнис Яруллин дигән шагыйребез бар, пәйгамбәр шагыйрь. Фәнис Яруллин иҗаты татар әдәбиятын баетучы иң зур мирас. Мемориаль такта кую аның үзен дә, иҗатын да кабат данлау, искә алуны дәлилли. Алия Галиуллина, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.
Казан Федераль университетының Алабуга филиалында 3-нче тапкыр Мәхмүтов укулары үтте. Онда Россия төбәкләреннән һәм чит илләрдән 100-дән артык галим катнашты. Конференция педагогик фәннең актуаль проблемаларына багышланды. Мирза Мәхмүтов 32 яшендә мәгариф министры итеп билгеләнә. Министрлыкны 18 ел җитәкли. Мирза Мәхмүтов нигез салган проблемалы укыту темасы бүген дә актуаль. Конференциядә моны Татарстан мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин да билгеләп үтте. Тапшыруыбызны китап сәхифәсе белән дәвам итәбез. Яңа китаплар белән хәбәрчебез Ләлә Зәйнуллина таныштырыр. Исәнмесез! Китап сөючеләргә яна бер бүләк. Татарстан язучылар берлегендә татар телендә тәрҗемә иткән Айгиз Баймөхәммәтовның Нахак китабы тәкъдим ителде. Әлеге басма Казан утлары китапханәсе сериясында 6-нчы китап буларак 2000 тираж белән басылды. Айгиз Баймөхәммәтов Башкортстанның популяр язучыларының берсе. Калдырма әнкәй повесты белән ул бөтен дөньяга таныла. Үзе кебек ятим балаларның язмышын чагылдырган әсәрләре дистәләгән телгә тәрҗемә ителгән. Нахак әле яңа язылган әсәре. Бүгенге көндә очрашу китаптың исем туен үткәрү минем өчен үзе бер мәртәбә. Чөнки башкортлар белән татарлар улар иң якын тугандаш төрки халыктар бит инде. Безнең әдәбиятыбыз элек-электән бер-бире белән тыгыз бәйләнештә булган Совет усырында бигрәк тә һәм бүгенге көндә без яшь буын ошо күркәм традицияны дәвам итәргә тиешбез. Әдәбияттың халыктарды дуслаштыру, якынайту яһәтенең әһәмияте бик зур. Нахак китабына кергән Урам балалары повестының төп герое Данил төзүче булырга, йортлар салырга хыяллана. Әмма 13 яшьлек малай урамда яшәргә мәҗбүр. Нахак әсәрендә Идел исемле егет олыларның кырыс дөньясы белән очраша. Biz башкорт язучылар белән гомер-гомергә аралашып яшәдек. Язучылар берлеге арасында хәзерге Башкортстан язучылар берлеге, Татарстан язучылар берлеге арасында рәсми рәвештә хезмәттәшлек җитми дип мин саныйм. Менә аерым язучылар белән без аралашабыз, аларны үзебезнең әдәби бәйрәмнәргә чакырабыз. Безгә әле бәлки уртак бер антологиядә эшләргә кирәктер. Аерырга тырышалар әлбәттә. Ихлас булырга кирәк. Бер-беребезгә хезмәт итәргә кирәк. Татмедиа җәмгыяте һәм Казан утлары журналының уртак проектының максаты төрле төбәкләрдә яшәүче язучыларның әсәрләрен уңайлы форматта бастырып, күбрәк укучыга җиткерү. Айгиз Баймөхәммәтов бик укылышлы автор. Ул башкорт телендә яза, әмма ләкин ул башкорт язучылардан исәбендә төрки дөньяда иң танылган яшь язучыларның берсе. Кыргызстанда, мәсәлән, стадион 5000 кеше килгән иде аның белән аралашырга, мисал өчен мин хәтерлим. Без инде заманча шундый китаплар эшләргә теләдек. Бу бик уңайлы. Кешегә сыя, шрифты бик зур. Ялга барганда, метрода барганда, автобуста барганда, вокзалда утырганда рәхәтләнеп укып алырга мөмкин. Айгизның әсәрләрендә ул үсмерләргә дә бик кызыклы һәм гыйбрәтле. Чөнки әле шундый хәлдә яшәүче яшьтәшләре дә бар икән дип укырга мөмкин. Язучылар элек-электән халыклар арасында төп арадашчы булган. Бүгенге чарада Айгизгә 20нчы гасырда төрки дөньяга Мостай Кәрим белән бер үк дәрәҗәдә билгеле булган язучы дигән иң югары бәяне бирделәр. Язучылар Рәзил Вәлиев, Газинур Мурат, Хәбир Ибрахим, Нәҗибә Сафина һәм якташлары Айгизне яңа китабы белән котлады. Айгиз Бикмөхәммәтовның Нахак китабын интернет кибетләрдән дә сатып алырга мөмкин. Нинди генә хезмәтне башкарсаң да, җиренә җиткереп, хыялыңны кушып эшләсәң, һичшиксез ул күңелгә үтеп керә. Һөнәре буенча төзүче, Киров өлкәсендә яшәп иҗат итүче Әлфирә Кадырова Гайфетдинова балачактан иҗат ырлыкларын күңелендә йөртсә дә, кулына каләмне олыгайгач кына ала. Бүгенге көндә ул 4 китап авторы. 5нчесе янә табадан төшергә тора. Яшь вакытта инде яшьләренчә газеталар бар, Йолкын, анда Шакалыйдыр инде, кичкенә шигырьләрем 6 яшьтән язам. Һәм Аллаһка тапшырып китаплар язарга булдым. Иң беренче китабымны Язмыш безне юлда очраштырды дигән китабымны яздым. Анда шигырьләрем дә кергән. Аннан соң әле язган тагын әсәрләрне Елам әләне, әти китмәс бәлки дигән,
икән, ул минем контактта, YouTube'та дөнья күреп бара, укучыларым укып баралар. Автор язмаларын катлауландырмый, гади тел белән яза. Шул гадилеге белән ул меңнәрчә укучы йөрәгенә юл яра. Туган авылларын ташлап, читтә гомер итүчеләр дә тартыла бу китапларга. Интернет челтәрләре аша аның язмаларын Англия, Германия, Грециядә яшәүче татарлар да укый. Татар халкының телен, әдәбиятын, мәдәниятен саклап калуда чит төбәкләрдә үз тырышлыгы белән язып бастырган менә шундый китапларның ярдәме бигрәк тә зур. Безнең өлкәдә күбесенчә рус халкы, татар халкы, удмурт мари халкы яшибез. 4 халык тату бергә яшибез. Бар халыкны ихтирам итеп, аларның телен, урыф-гадәтләрен, диннәрен ихтирам итеп яшәсәң, безнең бар төбәктә тыныч, тату яшәр иде. Һәрбер өлкәдә, һәрбер республикада дип әйтәм, шундый безнең татарларыбыз булсын иде. Һәм инде шунда читтә яшәп иҗат итүчеләрне барлап, алар менә халыкка чыгару бу бик мәртәбәле эш. Әлфирә ханым иҗатын татар әдәбияты күгендә көтмәгәндә балкып чыккан, меңнәрчә кешенең күңелен яулап алган Зифа Кадырова иҗаты белән чагыштырып була. Мәгърифәтле, белемле булыйк дип бүгенгә саубуллашам. Хәзер башка темаларга күчәбез. Ватык градусникны кая тапшырырга? Бу сорауга җавапны хәбәрчебез Фәнис Мөхәммәтов бирер. Рамиля Минникеева менә 2 ел инде чүп-чарны айырып җыя. Пластик савытларны, кәгазьне, металл әйберләрне айрым төргәкләргә бүлә. Җыелган калдыкларны махсус билгеләнгән контейнерларга сала. Әле күптән түгел генә төрә көмешле градусник аталган. Экологиянең чисталыгы өчен тырышып йөргән кыз градусникны Идел буе экология компаниясенә тапшыру мөмкинлеген белгән. У меня дома еще был электронный градусник, который не относится к ртутсодержащим. Минем өйдә төрекемешле электрон градусник бар иде. Ул көнкүреш техникасына карый. Аны махсус утилләштерәләр. Бу хакта Идел буе экология компаниясында әйттеләр. Идел буе экология компаниясе территориясендә төрекемешле приборлар өчен контейнерлар 2007 елдан бирле урнаштырылган. Чаллы халкы бирегә градусникларны атна сайын тапшыра. Элегрәк ватылган градусникны шәһәрдәге төрле урыннарда, бигрәк тә сәүдә үзәкләре янындагы контейнерларга салып калдырырга була иде. Ә соңрак аларның юкка чыгуына игътибар иттем. Куркыныч калдыкларны дөрес итеп тапшырырга кирәк. Градусник индивидуаль төргәкләрдә булырга тиеш. Ватылган градусникны герметик савытка салу зарур. Алар пыяла банка яки пластик контейнер булырга мөмкин. Кайберәүләр савытка марганцовкалы су салып тапшыра. Булай эшләргә ярамый. Термометрны алмыйлар. Градусникны Чабаксар шәһәрендәге компания утилләштерә. Что они делают? Они отдельно... Анда пыяланы айрым җыялар, төрекемешне алып кабат куллануга тапшыралар, ә пыяланы утилләштерәләр. Градусниклардан тыш кайбер лампаларны, төрекемеш булган башка җайланмаларны эшкәртүгә тапшырырга мөмкин. Аларны нигездә зур предприятиеләр китерә. Төрекемешле җайланмаларны эш көндәрендә иртәнге сәгать 8-дән кичке 5-кә кадәр тапшырырга мөмкин. Фарис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары, Чаллы. Бер никадәр тәнәфестән соң без дәвам итәрбез алдагы минутларда. Ташламалардан файдаланучыларга кайсысын сайларга, социаль пакетнымы, әллә акчанымы? Җомгадан башлап Татарстанда җылыта. Нәниләргә уңайлыклар. Казанның Мәскәү районында капиталь ремонттан соң Малышок балалар бакчасы ачылды. Яңалыклар чыгарылышы дәвам итә. Казанның Мәскәү районында капиталь ремонттан соң Малышок дип аталган балалар бакчасы ачылды. Яңартылган бакчаны Казан мэры Илсур Метшин бәяләде. А братик, сестренка есть у кого-то? У меня брат. Бу сабыйларның эне сеңелләре дә бакчаны белә инде. Сүз биредәге соңгы әкияти үзгәрешләр турында бара. Ремонттан соң бина чын балачак сарайын хәтерләтә. Җылы идәннәр, уңайлы йокы бүлмәләре, матур җиһазлар. Совершенно другие условия. Благодаря Бөтенләй башка шартлар булдырылды. Капиталь ремонттан соң спорт залы яссы төркеме ачылды. Территория бик матур итеп төзекләндерелде. Агачларны да саклап калдык. Асфальт катламы алыштырылды. Рәхәт, күңел сөенә.
Балалар бакчасында яңа дәресләр дә барлыкка килде. Балалар пластилиннан фигуралар ясыйлар, аларны телефонга төшерәләр һәм мультфильмнар ясыйлар. Релаксация бүлмәсендә балык һәм диңгез ташбакасына карап хозурланалар, ял итәләр, шулай ук бонсай сәнгатен өйрәнәләр. Разновидность бонсай. Бу яңа төр бонсай. Без пластик савыт саба шүлмәкләрдән котылырга тырышабыз, күбрәк чәчәкләр утыртабыз. Шулай да иң мөһиме куркынычсызлык. Балалар бакчасы сигнал төймәләре һәм хәбәр җиткерү җайланмалары белән җиһазландырылган. Весь детский сад просматривается, вся территория просматривается. Звуковое оповещение и территория, периметр закрыты. Как и детский сад, так и периметр по карточкам. Быел капиталь ремонт программасы буенча 15 балалар бакчасы яңартылды. Киләчәктә дә төзекләндерү эшләре дәвам итә. Ания Гыйбадуллина, Анна Халиуллина, Татарстан яңалыклары. Җомгадан башлап Татарстанда җылыта. Республиканың гидрометеорология үзәге хәбәр иткәнчә, бүген явым-төшем ихтималы аз. Төнлә һава температурасы 3 градуска кадәр төшәргә мөмкин. Көндез 6 градустан 12 градуска кадәр җылыта. Җомга һәм шимбә көннәрендә һава температурасының күтәрелүе көтелә. Төнлә 0 градустан 5 градуска кадәр, көндез 9 градустан 14 градуска кадәр җылы булачак. Ташламалардан файдаланучыларга кайсын сайларга социаль пакетнымы әллә акчанымы 1 октябрьдә киләсе ел өчен сайлап алу мөмкинлеге бетә. Ковидтан яки грипптан прививка ясатуның файдасы нинди? Йогышлы авырулардан нинди саклык чараларын күрергә? Татарстан радиосының чираттагы турыдан-туры эфиры шушы актуаль мәсьәләләргә багышланды. Студия кунагы Идел буе федераль округының баш фтизиатры профессор Равил Вәлиев барсы турында да тәфсилләп сөйләде. Шулай ук ковидтан сезонлы йогышлы авырулардан саклану чаралары буенча тыңлаучыларны кызыксындырган сорауларга җаваплар, киңәшләр бирде. Табибка без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Равил Шамилевич, хәерле иртә. Ташламалардан файдаланучыларга социаль пакетны сайларгамы, әллә акчанымы? Бүгінгі күнде социаль пакет турында көпшіленді, ләкин халық әлі бүгінгі күнге қәтлі өзінің тәуеккәллеген қабыл ете алмады. Бұл шырақта топ-тура айтары керек. Олған ақшаға сіз дарулар ала алмайсыз, шуның үшін социаль пакетті қаларға керек. Авыру көчәйгәндә бушлай алу өчен дәүләт даруханәләрендә кирәкле дару препарат булмаган чиракта нишләргә? Кеше кайбер вакытта уйлый, мин авыртмыйм, шулагашына, авырмагашына мин акча алам да, минем пенсияга өстәмә булачак дип уйлый. Күп вакытта бу инде инвалидлар, төрле авырулар буенча һәм бу чиракта әйтәсем килә, инде авырунын ялгынсыну мөмкинлеге бер кешедә кайчан булачагын белми, һәм инде күп вакытта менә бу онкология авырулары буенча әйтәбез. Онкологияга химиотерапияларны узар өчен дарулар бик кыйбат. Аны 950 сумга гына алып булмый. Һәм инде әгәр дә кеше авырый башлый икән, ул бит көнендә дәваланырга башларга тиеш. Инде әгәр дә ул социаль пакеттан баш тарткан икән, ул вакытта 1 елдан гына үзенең инде кире кайтарга мөмкин. Шуның өчен 1 ел эчендә авыру бик еракка китәргә мөмкин һәм инде кеше вафат табылырга мөмкин. Шуның өчен бу вакытта бу чиракта мин әйтәм, инде бүгенге көндә әле 1 октябрьгә вакытыгыз бар. Күп вакыт калмаса да, ләкин вакытында инде барып үзенең гаризаларını язарга кирәк, яңадан социаль пакетка кайту турында. Ковидтан, грипптан прививка ясатуның әһәмиятенә тукталсагыз иде. Мин кичә генә кайттым Түбән Новгородтан, анда бик күп ковид белән авыручылар саны Самарада һәм Чебоксарда, Чувашиядә менә булып кайттык, Чуваш Республикасында. Бүтән җирдә инде коронавирус белән авыру саналары артып бара. Мин Мәскәү белән Санкт-Петербургларны әйтмим дә инде, анда бик күп кеше саны инде кеше әгәр дә игътибар итә икән, көннән көн авыруларның саны артып бара һәм инде авыруларның гына түгел, үлемнең инде белән кичә рекорд куелды. 852 кеше вафат булды көнендә шушы коронавирустан. Шуның өчен вакытында вакцинация узарга кирәк. Һәм инде вакцинация узгачыннан мин вакцинация уздым. Инде иртәгә үк вакцинациядан соң мин кибеткә дә, кинотеатрларга да барам дип уйларга тиеш түгел. 21 көн беренче вакцинадан соң һәм 21 көн икенче вакцинациядан соң кеше күбрәк буларга тиеш өендә
инде без әйтәбез инде изоляциядә иммунитет, шын иммунитет булгачыннан гына шул вакытта гына чыгып була бердән. Икенче яктан инде вакцинация узган булсагыз да инде маскалардан баш тартмаска кирәк. Маска бөтенләй 100%-га гарантия югыдан гарантия бирмәсә дә, ләкин инде әгәр дә бу сир эләксә дә, ул кимерәк эләгә һәм инде кеше авырый башласа да, ул вакытта җиңелрәк формада ул авыруны уздыра. Йогышлы авырулардан саклану чараларының әһәмияте нәрсәдә? Менә без күп вакытта әйтәдек, менә кул жуу турында, инде әйтәләр, менә сиптергечләр бар инде, кулга обработка ясау дип. Иң гади профилактик чара урамнан кайткансыз икән, борыннарны тотмаска, алларны тота башлаганчы, иң беренче кулларны жууга кирәк бердән. Икенчедән, әгәр дә кеше маска белән йөри икән, ул вакытта аның кулы пычрак булса да, ул үзенең пычрак кулы белән, пычрак дип әйтәм инде инфекция, анда шушы инфекциялы кулы белән борынын тотмый һәм ул вакытта инде аңа шир эләгү мөмкинлеге тагын кими. Шуның өчен масканы киергә кирәк, кешедән саклану өчен генә түгел, бердән үзегез саклыйсыз бүтән кешене. Икенчедән инде менә шушы әле юылмаган кул белән борыннарны, солышчыларын тотмаска, авызларын тотмаска мөмкинчелек була. Равил Шамилевич, халык арасында спиртлы эчемлекләр куллану ковидтан яки башка йогышлы авырулардан саклый дигән сүзләр дә йөри. Инде спирт булган һәм инде менә бүгенге көндә төрле бүтән матдәләр бар, алар белән куллану файдалы. Ал коронавируска каршы да һәм гриппка каршы да бүтән менә бүгенге көндә инде безнең ротавируслы инфекция дип әйтеп була. Ул ротавирус күп вакытта кешене шикитә башлый дип әйтәбез инде татар телендә әйткәндә. Шуның өчен инде кайсы вакытта менә әйтәләр, менә инде радиодан, телевизордан сөйләгәннәр инде кешене шикитә башлаган икән, менә ул шундый коронавирусның шундый формасы дип. Бердән ул дөрестән дә коронавирусның инде симптомлары булырга мөмкин. Икенче яктан караганда безнең бүтән вируслар бит беркая китмәде. Менә ротавируслы инфекция дип әйтәбез. Ул вакытта дөрестән дә безнең ашказанныга һәм инде кишечниккә зыяны булырга мөмкин. Шуның өчен төрле менә яңадан кабатлап әйтәм, кул жуу иң гадие һәм инде әгәр дә бүтән матдәләр белән куллансагыз, алар да файдалы булачак дип әйтәм. Иммунитетны ныгыту өчен нинди диета тәкъдим итәсез? Инде кеше, һәрбер кеше вакытында ашарга тиеш. Әгәр дә кешенең инде ашказан авырулары я бүтән шундый авырулар бар икән, шикәр авыру дип әйтәбез, диабет, значит, ул вакытта кеше көнгә 4-5 тапкыр ашарга тиеш. Инде бүтән кешеләр ашарга тиеш инде кимендә 3 тапкыр һәм ул вакытта һәрбер вакытта кайнар ризык ашарга тырышырга тиеш. Менә безнең әйтәбез төрле Макдональдсларда анда значит кулланалар, инде җиңелчә бутербродлар белән кулланырга тырышалар. Алар берсе дә организмга файдалы түгел. Шуның өчен вакытында кимендә 3 тапкыр кайнар ризык кеше ашарга тиеш. Һәм инде яшелчәләр белән кулланырга тиеш, яшелчә дә булырга тиеш, фрукталар булырга тиеш. Әле пока менә көзге вакыт алар бөтенсе бүгенге көндә бар, кыйбат түгел. Шуның өчен инде кышка витаминнар белән әзрәк запас ясарга кирәк дип әйтәбез. Ковид, грипп билгеләре булып та табибларга мөрәҗәгать итмәүчеләргә, хастаханәдә дәваланырга бармаучыларга нәрсә әйтер идегез? Бу очракта инде ике яклы дип әйтеп була. Бер яктан караганда дөрестән дә коронавирус белән бүтән вирус авырулары белән авырган кешеләр көзге вакытта күп вакытта хастаханәләргә мөрәҗәгать итәләр. Анда дөрестән дә авыруларның саны күп булырга мөмкин. Шуның өчен вакытында вакцинация узып, вакытында һәм шушы маскалар белән кулланып, төрле авырулар белән авырган кеше ул үзләренең табибларына мөрәҗәгать итәргә тиеш, вакытында профилактик чаралар күрергә, профилактик дәвалау узарга тиеш. Инде үзләренең менә нинди дарулар белән кулланар, ул дарулар белән вакытында кулланырга тиеш. Инде бер дә булмаса, ул вакытта табибларны өйләргә дә чакыртып була. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Идел буе федераль округының баш фтизиатры профессор Равил Вәлиев белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Без сезнең белән саубуллашабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.